Бүгін 21 июль сағат 6 тирәһе. Иртән сәк мен уяндым, больницага төште яматтым. Шуның мине Артур әйдә һау төшәйек дип сакырды. Һау төштек. Һә күрәтәм һезгә. Кайда һау төштек без. Менә шул якта, короче. Менә ошо якта, менә кешеләр һау төшеп йөриләр. Менә кәмәләр утыра бит. Шунда без һау төшеп йөрдек. Аттан менә минең Илнар дусыма барып сәйстек. Мин анда мультфильм карап алдым, Гриффины тигән. Шуның Артур әйтте. Ана унда кайла кешеләр мине фотога төшләр ди. Мин дә төшәйм әле ди. Ошо таудың башында калам. Что? Өйтте деп калам монда. Ритуальный танец исполненный. Мына хәзер ямгыр яудыра. Игендәр үсен. Кайда фотограф төшерде? Әйдә фото төшердәр. Каяга менеп төштек хәзер. Кайтып барабыз. Әзрәк ямгыр кибәләй баштаны. Ох, Илнар кайта. Сыт алып тулды. Алты тулып үтте микән? Уже 7 тула. Давай. Агиделегә басма алдым. Кайнын хайлап кына. Алганын белмәем. Шуга. Агиделегә басма алдым. Кайнын хайлап кына. Яндарыңа барыр идем кыш булып кайрап кына. Дала ике беләгем. Нигә дала нигә янда икән минең йөрәгем. Мощный. Бейдер. Хамагыз. Ама. Тәмбез кыда. Үзенә төшерәм, һәдә түгел.